Bu dünyada yazmışlar ayrım-ayrım була алмый. Кешеләр күзгә күренми торган әллә нинди җепләр белән бәйләнгәннәр. Һәм бу элемтәләр юкка гына, бушка гына очраклы гына түгел. Чөнки тәкъдир китабына шулай язылган. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сезнең белән очрашуыбызга бик шатбыз. Бүген безнең кунагыбыз барыгызга да билгеле танылган җырчы. Һәм шулай ук аны халкыбызның яраткан җырчысы Хәмдүнә Тимергалиеваның уң кулы буларак, һәм аның ярдәмчесе буларак та, һәм бу дөньяда аңа бик зур таяныч булган кеше буларак та яхшы белә. Илһам Шәриф бездә кунакта. Исәнмесез, Илһам фәндә. Исәнмесез. Бүген без сезне әлбәттә Хәмдүнә апа турында сөйләргә генә түгел, үзегезнең язмышыгыз турында да сөйләргә чакырдык. Белемчә, сезнең язмышыгыз да урау, катлаулы, һәм әлбәттә инде ул Хәмдүнә апаның язмышына да килеп бәйләнә. Иң беренче соравым, сез кайсы яктан? Минем инде тумышым белән Башастан Борай районы Сәйеткирҗа авылында туып үскәнмен. Аллага шөкер, әтием, әнием исән. Менә тамашачыларда һәр вакыт шундый сорау бар. Нинди элемтәләр бәйли микән? Хәмдүнә апа сезне туганы, менә кәшем дип әйтәдер. Һәм менә сез соңрак таныштыгызмы? Менә бу элемтәләр сез ничек бер-берегез белән таныштыгыз? Мин Хәмдүнә апа белән танышуым шулай булды. Минем инде әтием гомер буе дип әйтсәк тә ялгыш булмас, культура өлкәсендә эшләде. Шуннан килгән һәрбер артистны без инде күреп беләдек, кичкенә вакытта инде. Шуннан соң Хәмдүнә апа җәйге вакытта ул инде әнисенә печән эшләргә, утын эшләргә, кышкылыкка әзерләргә, шул якка концертлар белән кайталар, шул вакытта әнисенә ярдәм итеп тә кышкылыкка ярдәм итеп калдылар. Шул печәннәрен, ниләрен уңышларын инде. Шул бер кайтуда безнең ничек дип әйтим инде, ул безнең тәрбиядә икенче төрлерәк инде. Безнең әти тәрбиясе икенче төрлерәк. Ни өчен әйткәндә, без инде Хәмдүнә апа кебек кешеләр килсә, без аның итәгеннән тотып карыйбыз. Шун артист микән дип. Менә без шулай заманда үскән кешеләр. Аннары соң ул югары ушлы түгел, чөнки минем әтим дә культура өлкәсендә булгач, ул әти белән дә бергә йөргән вакытлары булган. Менә шуннан без ныклап танышып киттек. Безнең танышуыбыз ничек булды? Мин Дом культурада эшләгән вакытта, шуннан соң минем Илеш районында, сезнең районны булып чыган. Карабаш авылына мин яшь кына конакка кайталар идем. Яшь вакытта бер кыз белән йөрдер идем. Шуннан соң әтинең бер туган Кәшев Фидарис абый, ул инде шул Башастанда, Балтач районы. Миңа телеграмма килеп төшә. Апаем срочно кайт, сине Хәмдүнә Тимергалиев көтә, дип. Мәйтәм, нишләп мине Хәмдүнә Тимергалиев көтә? Шул алпат кеше мәйтәм. Зур җырчы. Зур җырчы. Biz әйткәнчә тотып кына каран кешеләр бит инде. Юктыр мәйтәм, булмас дип кайтмадым. Шуннан соң нигә икенче тапкыр ышанмагач, мине әти шушы Карабашка килеп алып китте районга инде. Ул вакытта Хәмдүнә апа нидә Балтач районында гастроль вакыты иде. Шуннан соң Борай районында мине шул энекәше, минең әтинең энекәше Фидарис абый килеп алды да алып китте Балтачка. Мен инде йөрәк калтырый инде. Әллә шамыйм әле, Хәмдүнә Тимергалиев чакырган иде. Шул вакыт нидә Фидарис абый әйткән инде, менә шундый җырчы бар, Илһам дигән Шәрифҗанов дип, безнең нибез инде Шәрифҗанов. Ул әтине белә бит инде. Тәйфлис малайма дип инде. Килсен тыңлыйга без дип. Мин бардым хәзер. Нигә обедтан соң барып җиттек. Хәмдүнә апаның калтыраган исән без күрештем инде. Так, апаем, бүген кич концерт. Бергә җырлап күрсәтәләр. Шуннан соң бер халык җыры, бер лирик җыр җырладым инде мин. Апаем, нишләп атансыз монда? Син бит җотасың. Бархатный баритон. Нишләп йөрисең монда? Бетеп ятасың монда. Диде, шул сүз белән бетте дә, бүген кичен җырлыйсың. Benim kiyimim de yok. Birebir de yok. Tığına kelgen de şöyle. Kızlar yanına. Kızlar yanına kelgen. Eti yapıp etti. Eti yapıp etti. Hazır. Onda merhum Rüstem Aliyev hatırlayayım indi. Ama da şurada da bir pohlı bir Prişoska bilen. Şunda zırladım bir iki zır. Ama şundan biz indi ekerin işlep ettik. Olmaya aynı bir
ничек дип әйтәм, гомеремдә зур роль уйнады. Мен бәлки мен монда утырмас инде, шушында мен шул вакытта миләп китмәгән булсам. Һәм дә инде ул безнең бик туры кеше бит инде. Эшкерсез, чиста һәм пөхтә кеше. Аны сез үзегез беләсез. Әлбәттә. Мен шул танышып киттем, шулай булды. Шул әйткәнчә, һәм дә мен ташлап калдырмады, алып китте үзе белән Казанга. Казанга алып китте дә, Казанда мен 95 елның көзендә мен филармонияга эшкә кирдем. Тукай филармониясына эшкә кирдем, солист вокалист булып. Сез бер кайда укыдыгызмы менә бу вокалга? Мен училище искусствода укыдым. Вокал бүлеген бетерә алмадым, менә шул кызлар артына чыгып йөреп инде, дөресен әйтергә кирәк. Яшьлек белән инде. Аннан соң монда килгәч инде мәрхүм Гали Ильясов бар иде. Бәлки беләсездер инде аны түгәрәк кенә. Әлбәттә. Анда вокал дәресләре алып йөрдем. Училищеда шул 1 ел тирәсе укыдым. Мәрхүм Илһам абыйдан 1-2 дәрес алганмындыр инде. Аннан соң мин монда Дәүләт университетын беттем. Шулай булгач, сез Хәмдүн апа белән 25 елдан артык бергә эшләдегез. Бергә эшләде, ул минем инде Казан шәһәрендә, Мемәтиндә, әнинде булды. Дол күрсәтүче булды. Халык барбыр усал телле бит ул. Һәм менә бу турда әйтү бәлкем турда булмас дисәм инде, бәлки әйтми дә булдыра алмыйм. Менә бу имеш-мимешләргә, гайбәт сүзләргә Хәмдүн апа ничек карый иде? Ул беренче карамыйдыр. Аның инде үзе әйткәнчә, апай мен җилкә каяштанды инде дип. Ул миңа да әйтәдер. Имрече миңа да кыен булды. Шул имеш-мимешләр сөйли башлагач инде, ул бит инде теге һәрберсенең битендә авызын йомып йөреп булмый. Шуннан соң апайым илә авызына илә каплап булмый. Шуннан соң Хәмдүн апа әйтте, апайым бердә башылма, булмаган кешене сөйләр, булган кешене сөйләр диде. Менә шуның белән ул нигә ул теманы яптык та куйдык без. Сөйләсеннәр, син кирәксең кемгәдер. Менә үзең турында сөйләшик әле. Син бит гаиләң бар, бит? Гаиләм бар. Бу өченче гаиләм минем. Менә өченче гаиләм дип әйтәсең. Беренчесе, икенчесе дип сорарга ничектер уңайсызрак, ләкин шулай да. Әйтик инде менә бу тормыш башлаган иң беренче тапкыр гаиләңне искә төшереп алыйк әле. 98-дә әйләндем. Казан кызы Лилия исемле. Ул без инде Хәмдүн апа инде әйткәнчә мине алып килгәч, ул да сер түгел ки, үзе әйтмәшә кияүләр бирде бит инде. Шул вакытта мен филармонияда мәрхүм Нурәхмәт Мөхәммәтҗан дигән җырчыга нигә антураж булып ниттеләр инде. Пока шунда эшләрдем дип. Шул вакытта Лилиядә менә минем булачак нием Лилиядә җырлап бирде. Без шунда танышып киттек аның белән. Танышып киттек, без 3-4 ел яшәдек микән. Шул вакытта мен укырга да кирдем бит инде монда. Нигә? Сезнең балаларыгыз балалар булмады. Булмады бит. Язмышка шулай язылган. Менә мин шуңа килдем бит, язмыш дигәне. Сөйләргә. Икенчесе шулай булды. Аның белән 4 ел яшәдек, балабыз булды. Ул бала өчен дә күп көрәштек. Яшь ярымда АКДС дигән прививка кадап, шуннан соң бала атрофировался итеп. Сәламәт баланы. Сәламәт баланы шулай эшләп инде. Йөрмәгән җир калмады, бармаган җир калмады, һаман булыр дип. Ул йөрмәстәгә әйләндеме сез? Ул бик әйбәт кенә авызында сөйләшә дә башлаган иде, әйбәт кенә йөри дә башлаган иде. Бер мәлне теге пышмакка бара да, борылып китә башлады, мәктәпче нәкинде томында. Бара да, шунда стенага терәлеп тора инде, баралып китә алмый. Шуннан җыеп консилиумнар җыйган булдылар инде шунда. Бармаган әбиләр калмады инде. Кыскасы, ул баланың, Сабинаның не булмады. Диагноз куя алмадылар. Бу АКДСтан шундай әйләнә башлады. Ничә яшьтә ясаткан? Яшь ярымда. Ул инде тәпи киткән иде, әнә әйбәт кенә йөри башлаган иде. Күзләреннән соң шулаша башлады, ике якка карай башлады. Шуны ныклап бирдек, Мәскәүдә барып карадык. Мәскәүдә диагноз куя алмадылар. Аңа шул инвалидность биргән вакытта аның прочерк тора. Диагноз юк. Больница битендә бар әйтәлмәйләр барыбер. АКДСтан соң әйтәлмәйләр. Әйтәлмәйләр бер сүздә. Аның дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Ул теманы мин бик күп күтәргән, министр каршында мин күтәргән бу вопросны. Рәхмәт инде Варят абыйга. Ул да кулына килгәнчә нитте тырышты. Уларда фарах бейді. Ну, әмәләкен осы башына килеп чыга алмады. 1 февральда менә бу нені үлде. 5 жылда бу. Менә әле.
Мына Хамна апа 22-нче елда Хамна міне. апа да янында ята инде. 5 февральда. Мен шулар да беттілер, мен қоядыр шиттейдім, қойтып соңынан бураны бик қатты өзеп таптым я. Мына әлі кеше барып қайттым тағы. Енді мен енді Хамна апаға барыбір неге тег атнасына бір тапқырса барып, нешеттер шында көңіліме юатып қайтам. Мен аңбан сөйешіп қайтам. Әлі кеше шул ятшы сағат сөйешіп тұрам шында, яқа біріне барып. Слышик. Вот шулай. Язмыш сен дә камчылы икән, Илһам. Бар әзрәк. Менә шул әйтәләр бит күрәчәкне күрмичә гүргә кереп булмый дип. Ул коточкыч әлбәттә, коточкыч югалту ул бала. Җыламасмы дип әйткән инде озын. Әнә аннары мине тамашачылар әйтәләр, кунакларны җылатып тик утырасың диләр. Язмышлар шундый бит нишсең, менә монда җыламыйча мөмкинмени, күңел тула ул бит бала бәгырдә бит инде үзәктә. Дин күзлегеннән караганда әлбәттә, бәлки минем сүзләрем әлбәттә сине юата да алмас, ул юата торган очрак та түгел менә бу хәлләр. Дин күзлегеннән караганда, менә шундый сабыйлар алар турыдан-туры җомакка ләгә дип әйтәләр инде. Менә Ул бит бер-берсе артыннан бара, менә Хамна апа ул бит теге әйткәнчә әтине әни алмаштырган кеше бит Касан шәһәрендә. әйе. Ул бигрәк тә Хамна апа югалту миңа оң кулымны югалтым дигән нәрсә бит инде. Әйе. Ул 25 ел буена бергә хезмәт итеп, бер-беренә терәк булып яшәп, бер-беренә аралашып, фикердәшеп, тормышны паран кешеләр икән. Ул әле теге ансы булмаган теге көмәтмәшә 2 ел буе декретта утырдык, бер җирдә эшләмәйчә, нитмәйчә, ул ниндә битерде теге. Без бит Мөхәммәд йөрибез юлда йөргән кешеләр бит. Сагындыра куяр барасы килә. Әйе. Хамна апа да әйтәдер инде, эй, балакаем, бер җиргә булса барып кайтыйк дип. Менә просто гына чыгып кына китәләр. Шәһәргә дә ярамый бит. Әйе. Ярак юлга чыгасы килә, терелеп кайталар бит инде. Ул менә пандемия вакытында Әй, менә шул декретны шул шулай дип көлеп әйтәм инде. 2 ел буена эшләмәйчә утырдык. Әйе. Теге чыгасы килә, барасы килә. Әйе, гастрольләргә. Гастрольләр чыгасы килә, шунда бит. Ул гомер буена шулай йөреп өйрәнгән бит инде. Ул Хамна апа инде тим булды шулай. Әйе. Ничә ел буена бит, 50 елдан артык. Минем 25 ел. Һаман шул юлда бит инде. Юлга чыксам, мин юл итеп кайтам. Өйдә ятып бетерәк эшен. Шулай. Өченче тапкыр гаилә кору. Өченче тапкыр гаилә корум менә шушы минем алсуым инде. Менә дөресен әйткән вакытта 95 елда килгән вакытта алар миңа беренче ризык биргән кешеләр дип әйтелим. Мин алсуны үзем кияүгә бирдем. Менә дөнья түгәрәк. Шушы Первый Горькийдан мин үземнең авылым дип әйтәм, шушыннан башлаган мин. Тормаган җир калмады минем. Казан буйлап тордым инде. Менә кибеткә кереп, кибеттән чыккан вакытта тагын туры килде. Шушы алсу. Шулай аралашып киттек тә. Алда теге мин биргән ир белән бик озак яшәмәгән, шул 1-2 ел тирәсе яшәгән дә, шуңа ялгыз калган инде. Ялгыз вазык бара үстергән инде. Алсу инде. Менә мин гаилә инде. Мин менә Османым бар инде. Осман Адия. Әйе, кызлар. Әйе, алсуның кызы инде. Әйе. Шул 5 яшьлек балам бар. Осман исеме куштык. Бегендә теге сокланып карап, нитеп, төннәр кайвакыт төнне йоклап булмый, балама карап җылап ятам инде. Шушы мин бәхетендер инде дип. Бик сөенәм. Булганга шөкер, Аллага шөкер. Сен Теге әйтмәштә инде, теге үлгән артын китеп булмый, тормыш дәвам итә. Шулай. Хәзер барыбер хәлләнәбез инде, Аллага шөкер хәлләнеп барабыз. Менә Хамна әйтеп, кабатлап әйтәм, Хамна үлгәннән соң нык авыр булды миңа. Кем ничә кабул иткәндер, но минем өчен менә нык авыр булды. Хата авыр булды.
Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз танылган җырчы Илһам Шәриф. Илһам белән без аның шулай катлаулы язмышы турында да сөйләшәбез. Югалтулары, табышлары һәм югалтулары әлбәттә кызы, күптән түгел мәрхүм булган Хәмдүнә апа бит инде ул Хәмдүнә апа белән 30 елга якын бергә хезмәт иткән, ул аның ярдәмчесе дә, ул аның коллективындагы җырчысы да. Һәм инде табышлары дип инде ул менә үзенең алсуы турында безгә сөйләде. Менә Хәмдүнә апага әйләнеп кайтмыйча мөмкин түгел, чөнки әйттем бит тапшыру башына язмышлар, алар үрелеп барганнар һәм Хәмдүнә апаның соңгы көнен искә алсак, син әлбәттә җиңел булмас инде шулай да. Ул бит бер дә авырмады. Ул аяк өстендә уйнап, көлеп һәм әле мин хәтерлим, ниндидер бер зур проект хәзерләнеп йөргән җирдән кинәт кенә китеп барды. Бик авыр булса сөйлим, аның теге ул авыруны инде ул күрсәтмидер инде беркайчан да. Аның теге яшәү рәвеше шундый иде. Ләкин бар иде инде аның. Бар инде ул теге бар яше дә бар, гомер буе теге арбада, чаңада йөреп, ашлык токлы җырлап йөргән ул барыбер кайчандыр бер ни була инде. Грим бүлмәләрендә сөйләшкәндә дә әйтә, йөрәк бетте инде апа, йөрәк бетте дип әйтәдер. Һәртөрле бик рәнҗеттеләр мине, бик кыерсыттылар мине, дөрестлек өчен көрәшеп йөрәк бетте инде дип әйткән сүзләре мин аны хәтерлим әле. Ул да барбер үз ролен уйнагандыр. Дөресен әйткәндә шулай, ул бит инде гомер буе ялгызым булды, ул бит инде башын иймәде беркемгә дә. Менә шушы әйтегенә фатирлар алу инде менә ул теге исе китми дип әйтә дип теге кешесе идәсең. Исе китә инде аның эштән исе китәдер иде. Ишеп апайым эшләмәгән кешеләргә бөтенләй бер бирелә. Менә хезмәт иткән кешегә берәй бирелмисең ул дип әйтәдер иде. Аның дөресен әйтеп сөйләргә кирәк. Эшләгән кешенең вакыты юктыр аның артыннан йөрергә. Менә шуңа җавап биреп, шунда үзем дә җавап бирәм. Бар карьерист җырчылар. Бар җырчылар. Халык өчен. Халык өчен. Бу инде мин үземчә шуннан фикер ясап чыктым. Ул генерал без армия булып чыга бит инде. Үзе бишә әйткән вакытта. Звание бар, халык юк. Армия телендә шулай булып чыга бит. Генералы бар, армиясы юк. Монда армиясы бар? Нидер генерал юк дип әйтә. Шулай булып чыга бит инде менә. Ул менә хезмәт иткән хезмәткә, аның вакыты кайга җыярга. Шулай. Кайга җыйбергә артына вакыты, аның характеры да андай түгел. Шуңа күрә ул бик каты рәнҗидер. Ул нигә 1-2 ел элек микән без аның давлениесе төште. Давлениесе төште, Баянсага бармыйдыр инде, шул көчәп алып барадыр инде. Теге подкожа дип әйтләрен, тән нинә астына аңа батарея куелар. Стимулятор. Онда да бик дөрес эшләп бетермәгәннәр була инде. Аннан соң бөтенләй бетеп чыкты ул. Бетеп чыкты да ул дөрес түгел, дарылар яздылар микән инде. Безнең ике атнасын шәкбидәргә гастрольгә. Хәмдә пәмәткә әйтәм, чыкмасыз мәйтәм. Аңа аппаратура ярамый, ни ярамый, бөтен ярамый бу аппаратура. Тегеннән итәргә слушамыз, монитор дип әйтәбез. Юк апай, мин чыксам, мин терлеп кайтам. Чыгабыз. 15 көн юл безнең. Сепарацияннан да 400-500 километр көн сайын. Шунда теге шаяртып, нитеп, шунда ул бер кат терелеп кайтты. Аралашып, халык белән аралашып инде, һәм дә үзегез белгәнчә инде һәрвакыт матур кабул итәләр инде. Теге чәчәкләргә күмәләр, менә шуңман тереләләр юк. Аннан соң шундый вакытлар үтте. Казакстанга киттек без. Шунда шешендек, нитте киенде, һәм матурланып та сәхнәгә чыгып, бер җырын җырлый башлады да, бетте бөтенләй бөгелә башлады. Мәйтәм дишендә йөреп барып, сәхнә прямо сәхнәдә тартып алам да, моның тагын давлениесен итеп, төшеп китеп, скорыйлар чакыртып, реанимациягә алып киттек без моны. Үзем җырлап бетердем инде, мин әйттеләр, сез нитеп бетерегез халык өчен, без үзебез бетербез дип. Без бит чит регион. Без бит чит ил булып чыгабыз бит, кертмиләр тегендә. Шул мэрларга чыгып, нитеп инде. Мен гостиницага кундым, һәм реанимациядә нитеп, мин барган инде, мин кертмәделәр анда. Икенче көнне апайым тагын күрешеп, тагын җылыйм инде. Күз яшьләр җылыйм инде, апайым белдәтер калдым, алып кайт инде мине өйгә дип, тагын Казанга хәлләнеп инде. Менә шул бер көн реанимация булды, тагын кайтып киттек без. 2 сутка тагын кайтып киттек. Шуннан гына кайтып бакчага, яраткан бакчасына, шундай да репетим постоянно. Шунда бардык та Эссейінде, апайым қабыз енді де, кондиционер қабыз, эссейінде, мені невозможно, қойдыр тағын гастрольға бардым.
бардық, қайттық, тағын үйрек нейді. Әйдәлмейтен төтей болайым, төтей деп әйтәбіздің сөз жадырек. Әйдәлмейтен байынсаға барыға болай болмаймайды. Тағын қабат текшіріліге деп алып кеттім мен байынсаға. Мен өзім ненің асының, атасының ауылына қайтып кеттім. Әтіне райына. Шында қайтып, қамына пашылдар деп әті итәнге саға жейді. Апайым срочно қайт деп енді осылай деп дәшайын. Сөзі де бек аңлашылып бітмей. Метен нәрсе болды мекенде, мен қайттым да тұруға байынса, келмін да тұруға байынсаға деп. Келіп кірген ем, ауызымында тұра. Көзер вешем олып біткен, бір көзі бүтіне түшіп біткен мұнда. Трайничный нервы деп етілерін, шоған салқын деген та. Қазір онда ятыр, таған концерттар бар бет әлі. Апайым барам, жырлайым. Мәйтем, шықма мәйтем, бүтін оқшан аштап бітері болмай мәйтем, керек мей. Соңғысы болды, Орша райына бардық, бір әлден әрсетігі ауыртып не бет ма? Ешіп әтабыз. Аяқ үстінде. Аяқ үстінде нормал ешіп әтабыз. Неге Оршаға бардық та, Оршаға барғанда бұла әйбеткен сөйлешіп бардық, әйбет үстегіндір. Шындан соң неге гримерда безеніп отыра. Шындан соң нәрселер сөйлей баштады, шөтім әйтем, мұның сөзі оңашылмай баштады. Көзе көріп сөзі оңашылмай баштады, тіл дүрмеклене баштады. Өзін әйтмей, мәйтірі қорқам. Бір нені уже жерлап шықты ол. Бір бұлақты жерлап шықты, шөті апай мен нашарды тілім нетабы, өзі де сезіп алды бұны. Апай не олай бағышым әйтем, қайтайық біз, қайтыра керек. Жоқ деп біз үштара келдік бит мұнда дейін, біз халық үшін үштара келдік еш мұнда дейіп, қазір отлауы да өзгәрі баштады. Неге орындықтың қарайына сүйеліп болса жерлай. Сүйелшей алмай, но жерлай. Живем жерлай бет әлі. Жерлап бітірді, төте әйді кеттік мәйтім. Мен мәйтім, уже 18 шалғаттым мәйтім. Көтілерінде бізні. Қайтабыз енді, қазір неге алсуға шалғаттым мәйтім. Кейіндерін фәліне жиып қоймайтым, біз тұрға байынса кетеміз. Апайым мен рахат болып кеттім деді, ертегені барабыз әлі. Мен қадым бұда күнді. Мәйтім, мен какой ертеге мәйтім, бүгін барабыз. Бүгін бара керек мәйтім. Тәңді консилиумы жиып қойғандары, орасырға рахмат енді, достарға рахмат. Қамдапа құрмайтым түн ортасында. Бүтін тамақ нелер, әміртілер фәлінер, бүтін әйбілерінер. Керек әйбілерін іштәйлерінде, аларын тілдерін бек біліп бітірмейм. Орасыр әйттілер, дейетесін тұтсын, уақытында ятсын, уақытында ұйыққасын, уақытында тұрсын. Мәйтім тұтмайын дуағын, мәйтім ғамыр бейе өткен кірші. Қамдапа әйтті, мәйтім әжойты тұра құштар. Қамдапа характерін біләсің. Құдай берген ешармын, нешек болса ешармын. Мен ол вағат тілдер, қамдапан кейсе кетіп бара олар деп. Ол режимді ұтмаса деп. Онлары соң, репетицияға ери баштадық та, 2 күн қала біздің, мен енді, алда мен енді күн сайын бақшада мен. Қамдапан енді күн сайын деп. Апай мұшайға деді, мұшай енді күн сайын яғалайынды, мұшайға еттер қыздырып енді. Неге кешкі сағат 5-6 шертлар болды мекен. Төте мен қайтып кетем мәйтем. Ертең мәйтем сағат 8-лері 9 шертлара келем. Қазір кешкі сағат 11-де мен бас шештім мәйтем. Төте нешек мұшаларына кіріп шықтым апайым дейді. Иттер ашам, итлерін ашам, сен нормально қазір етам дейді. Оның түрінде ойлағында түгілі бітеге. Кім білгенде. Екінші күнді ертен шалдар атам, тұрып көсін алмай. Оған сана да есем кетмей, чүнкі ол тегі тіләсі қоя қалдырады бақшада территорияда, ал мен шерейін. Бары-бір нешеттір ішін пошты тоқтамайтын, етері барайым әді. Кеттім енді. Кеттім, кірдім, барықша барып жеттім. Как всегда телевизор штаб отырайынды. Түтәй деп қышқарып кірайын мен келдім деп. Территория кірген дайын. Авышын егіріп шағадырайын мен келген вақытта, даже жеккіші жоқ. Шуан соң үйге кірдім де телевизор штаб отыра. Үй алдында посудылар, аның ғаяты шындайды, ол сағат 4-те, 5-те тұрып, өлгеге ғайып қалған, посуды үй терелерін ештіріп берді. Салқынырақ вақытта деп енді. Мұнда айықмайтын туалетті фәлен тұралар енді деп, қашқарамайтын дей қатанады, территория зор түгіл, ештіләйіні бүтін жерді. Төтәй деп, бұяққа бұрылып қараған, үшін туалетқа табайын, туалет таяқтар. Мұнда орамда, ешіғалында су ағып отыра. Айтам, ұнытқан мекәйді бетін су ағып отыра білінді. Ол тәгінде үйде юадырайды, орамға шығып тәгінде пасудыны шайқатадырайды.
бәтеш бара баштаған ем қамны баята дегенде. Олмағашта онан соң баятта фляга енді. Бочка, сол бочкасы. Шоң екі арасында ета. Ол вағытта уже зәңгерленген ең. Но мен де бекіттеге дұрысын еткен қадірлеп тәбіт қалмайым. Өзіңді шок халінде енді? Мен де соңыдан сесі комитет келгенше мәйтем нешік болды мекайында деп ойлайсың мен нешік болды мекайында деп. Мәйтем ортқа тайып олып кетіп мәйтем манда бетін кирпиштер ята, бұтақлар ята мәйтем шоңан етіп бәріншік нәрсе болды мекайын деп те ойлап қараймын. Сесі комитет келді, бәлеген соғылған жері жоқ. Uğraşlar etkenler kesek gitip para vardı. Men de özümçe fikirledim. Bazılarına şakatkan vakitte hali gidip oturganda endi ol, çok geç avup bitken diye anladım men özümçe. Gövdesi de var bitinde ol, avup bitse, gençleri sazarlagan jeri var yani. Amandan da yok. Hadi şol kanda babız şundan yoğalttık endi. Kesek bolup çıktı şu. Üstəgi türlərə rəhmət. Rüstəm Nurғалиевқа rəhmət. Министрға rəhmət. Барса xəbərə шығып, қойда нешек менде нелеріне қарайсыз үш не бергенлері, татар зираты, мирдің зираты, еш ұша не үткенлері. Мұсылман зираты, бақшаның үстіндегіне. Biz endi o'zib ketgan orada, shulay deb o'zib ketgan orada biz endi hamma bilan hamma aytadir endi. So'nggi oradagi shuning turda suyadi endi ishlatib. Men kebaritmaydirim. Opayim qaralib pat yevroshlangan shu shunda asir opayim yaxshilangash. O'rnab qarabza baribz deyapti. Men suyashadi shulay endi. Butun bizga o'rnab qolamiz yana. Bir g'ala bo'lib yatayqaldi. Mana men aytdim endi aytam Xalil Nazarish aning matlaga shulay aytgan shunda deb. Деп ана шул аларның инде шул VIP аллеялары бар инде. Шунда хамма беренче булып шунда күңелле. Халык арасында сүз дә күп булды. Татар зиратында урын тапмаганнар, нишләп аны Казан читенә илттеләр. Анда җавап бар. Хамма үзе теләде. Сөяк өстенә сөяк кирәкми миңа диде. Иркен әбәтем хәтта шушы тагы дөньяда булса иркен әбәтем диде. Тойдым диде. Дөресен әйтә. Құлағыма хәтті таушы шауылған көп болып кетті. Еркеттегіден жауап болса да, еркен әбәтайым апайым, үсті-үстіне көмбәгі зәлеме дейді. Ойлеш тоқай білен барып көрішіп болмастыр дейді. Аның, онда мейді сөктілерінде дейді, басуға етіп көмбәсің, неге етіп көмбәсің дейбінде. Қазан шетіне шығарып ташлағанлар дейбінде, har түрлі бек көп болды енді аның сөз әйе. Хәмді апаны, бұл нені язмышын қарайлар, халал алында айтам, өзі тілеген жері. Bir zavab etsin, özü tilegen şey. Bana özü nişek etti, benim kolumdan gelgençe, ben özüm ol etken sözlerini aytıp işlep baram. Mına şu tilge alуларыбыз, halkımızın büyük jırşısı, halkımızın seyikli kızı Hamdalat Mirgaliyevaның ruhuna dua bulup barıp berişsin. Amin, şolay bolsun deyin. Yazmış tapşırığın devam etəbiz. Bugün bizning qonağımız İlham Şərif, tanılğan jırşı. Hamdalat Mirgaliyevaның соңғы минутлары турында сөйләде. Бик кызганыч. Үлем үкенечсез булмый дигән сүз бар бит инде ул халыкта. Ул янында булсаң да үкенечле булыр иде инде ул. Ул диеталарын тотып, табиблар кушкан рекомендациялар белән генә яшәсә дә, барбер Аллаһ Тәгалә биргән гомерне дөрес әйткән, ул бит үзе дә шулай дигән. Артыгын яшәп булмый диләр. Ул фанилыкның үз кануннары, ул һәр вакытта да калган кешегә авыр. Калган кешегә авыр, сагыну, юксыну, хатирәләр һәр вакытта да ул көннән-көн ниндидер бер бушлык барлыкка китерә күңелдә, шулай бит. Менә сез тапшыру барышында мин сездән сорадым, бит фотографиялар әз дигәч, миндә күп бер хәмдәнә пада калды дидегез бит. Аларны алу мөмкинлеге юкмы ни сезнең ул? Аларны алу мөмкинлеге юк. Чөнки мин андый нәрсәне бер дә көтмәгән идем. 2 көннән соң ишекне бикләп куюлары минем өчен тагын бер удар булды минем өчен. Кем бикләп куйды соң ишек? Мана Күрше Раушания дигән хатын бар инде, гомер буе торговляшкан хатын. Нан бикләп куйган бер тагын абыйсы. Абыйсы белән безнең илемтәдә торалар, булай арал нормаль кешегә бик торалар. Мана шул ханны по үлгәннән соң кешене алмаштырып куйган кебек булды.
ничек шулай ул теге кешеләр сөйләр именно шулай булмый, үзебез утырадыр, ничек шулай әйтәләр инде. Мен башыннан нәрсә үзе була икән ул тазыйт. Мен бит инде архивлар, ниләр бит инде, мен бит хамна баган теге архивларын җыйдым. Телевидение архивларын җыйдым бит инде, бер фонд итеп эшләп, планнар бар иде әле безнең. Үләргә җыйдым, үләргә план кормаган иде без. Бөтен ана фотографиялар, архивлар, бөтен запислар, бөтен нәрсә виштырып калды. Хамна баган 50 ел эшләгән гомерем мин вижидым полностью. Менә шушы архив, ул хәзер шул бикләнеп ятачакмы инде ул архивның киләчәк язмышы ничегрәк була? Киләчәк язмышы ничек булсын? Без алар белән аралашмыйбыз, менә мин алар белән аралашмыйм, алар миңа элемтәгә чыкмыйлар. Үзең шул карадыңмы? Мин алар белән бер-ике тапкыр сөйләшеп карадым. Ул бит инде алар балалары бар, ниләре бар бит инде. Ул абысының бер туган абысының балалары бар. Алар белән аралашадыр әле, теге бер ай тирәсе аралашып йөрдек. Менә шулайрак план корып, менә караганнан соң, менә сез дә килдегез бит инде, караганнан соң бөтенләй замокларда алмаштырып, бетереп, абыйсы син үтердең дип, менә шундый сүзләр барып җиттеләр. Шуннан соң алар аралашып, алар сөйләшмиләр, алар акыралар. Акырган җирдә ничек син сөйләшәсең? Сөйләшеп булмый кеше белән. Син ничек үтердең? Син Менә шулай дип принцип әйтә башладылар. Анысы бер туган апасы неге Лилиевага нидән Якутиядан күчеп кайткан Уфага. Ул инде диләргә участковыйларга прокурор язып биргән. Син үтердең дип. Мондагы мине бит халык белә. Тегендә аның ди апасы ди учетта фан тормый микән ул ди. Имештер менә дөресен әйтеп сөйләшәм, хамна бана ярдырмаганмын да, мин ярдырмаган булып чыгам. Аны дөресен белмиләр бит. Теге мин үтергәнмен дә, мин ярдырмаганмын, белмәсеннәр өчен булып чыгам мин. Аларча уйлавым өчен. Судмедэксперт уздырмаган диләр инде. Мөселман не буенча, йоласы буенча ул набырт рәхмәтле булырга кирәк. Андай очракта ярдырмаган өчен. Бер ярты ел тирәсе, Замира, мин бөтенләй тавыш чыкмасын. Хамнапан исемен пычратмыйк. Кирәкми дип мин бер нәрсә әйтмәенчә йөрдем. Ул бит үзеңә җыясың, авыр шу. Улай беренче ел. Әлбәттә. Аннан мин сөйләп башладым. Бәлки танышланырлар. Калган әйбер бөтен әйбер үзендә. Миндә бер әйбер дә юк. Менә бүлешәләр, менә шулай бүлешә бирүләр фәннәргә мин үземдә шамыйм, Хамнапа мәрхүм ул да шамый. Ул дөрес икән. Кадакка хатты таптыралар. Менә шундый ваклык кешедә. Хамнапа ул терелегәндә бу биргән, алар белмиләр. Алар аңламыйлар, Хамнапа кем икәнен дә аңламыйлар, белмиләр алар. Алар согы бытавы халык. Менә Хамнапаның тормышта бит инде авыр чаклары да булмады түгел булды. Ул вакытта син бит янында идең. Туганнар белән аралашу, теге бәлкем бу сорауны бирү, миндә туганнар бәлкем мине ачуланырлар да, ләкин шулай да менә бу араларның аралашулары, ярдәм итүләре ничегрәк була иде? Аларның исәннәре дүрт туган. Абысы белән шулар атып аралашадыр. Сөнекәше аралашадыр, бик сирәк ана шуларның бер апасы. Алар бик сирәк аралаштыгы, мен әйтмәсем теге яшь элемтәдә теге аралашып бершләр дип әйтмәсем. Кирәк вакытта хәбәргә чыгалар. Менә аларның теге дус мөнәсәбәттә менә апам дип килгән кешене мин күргән булмадым. Менә мин әйткәнчә 25 ел буе бит ярамый да ябанасыннар, алар миңа ябандар, мин аңа ирешкән хәзер. Аралашу әлбәттә. Мәсәлән, менә шул ук вакытта реанимациядә яткан вакытында, больницада яткан вакытларда. Юк. Хамма па мәрхүмә миңа әйтәдер, апайым мондай хәлдә дә килмәгән инде дип. Мин үлгәч тә беркемгә кирәкми булачакмын дип әйтәдер. Менә аны әйткән сүзләре хак. Дөреслеккә килеп чыга. Анда ярдәм дигән нәрсә мин диләрен туганнардан күрмәдем. Әлбәттә, һәркемгә Аллаһ Тәгалә үзе хөкемдар. Без инде бәлкем үзләреннән башка булай сөйләп отыру, бәлкем ул гайбәт кебегрәк тә булыр бит, ләкин гайбәт түгел, бу дөрестлек бит инде. Бу фактларга тукталмыйча да булмый. Менә мин күрәм, шулай да азмы күпме фотографиялар бар монда, бит китаплар бар, менә бу Хәмдә аба турындагы китап. Бу китап миндә дә бар. Бу китап миндә дә бар, аның турындагы истәлекләр. Ул аны бит инде үзе ясап, үзе эшләгән китап бит инде бу аның. Шулаймы? Моны без 2 ел элек
Хамнапа өлгенше әлі жия башлаган енді. Шыназың хамнапа яза, мен фотография жием, яза, анарсың особен түні язабыз компьютер шығарып, шыназың Гүлназға деп береміз, Гүлназ тағын яртысын сызып бітірәдір, сіз нағысыз. Гүлназ Шахи мен? Әйе, Гүлназ Шахи. Шол әуш кетіріп, хамнапа енді өзі қызған шақаршы көре алмады енді. Шошыны тәге ақыры нейіне жеткеріп бітірді мен. Бек матур. Мұнда зәме бір нәрсе ойланбаған мына. Хамнапа неде ғадей, мына шолай деп жазылған. Сізден оқылғансыздар. Шын барлығын енді ол көп кіші ойлап, тәге болмағаны яза, мұнда андай нәрсе жоқ. Нәнешек бар, шолай. Қызғаныш көре алмады. Ол күткен әйбірлер көп болды енді. Шолай оқ Башқұртстанның халық артисті есімінде күтті бет енді ол. Күтті, ол неде Башқұртстанда ана тәге неде әйтеушілері болды. Біз бет енді Хамнапаны 70-шін манда ұзары грандиоз етіп бет енді. Анасың неде. Міне шында да әйтесің күлері менің. 70 yaşında Roman 70 yaşında deyip Хамнапа yaşımdan söyleyeceğim şimdi. Tatar ben Başkurt istirasına hem Orus istirasına 70 yaşında 22 jır живем жырлап. Konsept bergen yaşını көргенім yok. Belki болырдыр. 70 yaşında tiri tavuş bilen. Tiri tavuş bilen. Бірінінде. Biz Ufağa barıp ayttık 8 saat deginde 22 jır şunda jırlarga Qozonga обратно қойды. 70 yaşlı kişiye. İsimi bilen de belli türlü sözler de buldu bitinde. Şulay aşıqlıq kırtası kelemine. Başkırstanın xalq artisti degen isimni ol bitinde Kızanşaq qarşı mərhum bulğaşqına birdiler. Mine bu isim bilen ol belki şu Ufada bulaşaq yubileyi kütülgendir. Belki soğraq beremiz deyilgen uy bulğandır. Ol nerse bilen belli buldu bu? Хамнапаға ol ministerstvodan keldiler. Zam buldu mekan endi ol. Zam minister buldu mekan. Zasurjunay deyip нәрселер деп söylengenler yanında. Zasurjunay yazda gerekmi. Narutunu bilmezse bitine bir evde bilmez değil. Şu an imiş-imişler yazda men de şoşa yaşka edip men zasurjunay bula bilmezme indi deyip. Bütün başlasana halk oturup işlep deyip sizge özünüz ayatlara tiyişti etti. Bu bir sahne aytdı. Andan halk ko'tarildi, qo'ya zvoniy bermaysiz, ishga zvoniy bermaysiz deb. Birdan bir betinde oldu. Tege Başkırstan bilen Tatarstan yolğan kişi bitindi. Birinçilerden başlap yolğan kişi bitindi. Ülken jirişlerden. Şuna göre o anlık küttü. O an köpten kütken endi. Ben kireye kireye. Köp yerlerde aytlar. Ne sizge nerse kireyindi Hamnapа siz bu ayda halk jirişisi bitindi. O bitinde özünün көңілің üçün o bir нәрсе бермей. Хезмәтең үшін бере, өзің көңілің үшін. O коллегалар янында. Хезмәтең үшін бәя бит ул. Бәя bitindi. O hükümet seni beyleyen деген сөз бит ул. Әлбәттә. Ol мына коллегалар әйтәмезә, ул җырламаганнарга биреп бетерәләр. Хамнапа хаман йөри. 70 yaşta мен аны ничектер кабул итеп ала алмадым я. Ну яра бергеннәремне, рәхмәт бергеннәр өчен. Ну сон булды. Әлбәттә үзе күрмәгәч. Үзе күрмәгәч ул, үзе кадерен белмәгәч. Аны мәрхүмә үзе дә әйтәр. Кеше эшләгән вакытта бирә кирәк. Шулай. Ol şuna yuanıp, şuna kuanıp işlerge. Әлбәттә, bir тапкыр сәхнәдән Башкортстанның халык артисты дип чакырып сәхнәгә чыгарулары, шул алкышларысына сәхнәгә чыгулары аның өчен бәхет бит инде, артист бит. Ул не olган бер шуңа. Шуның белән яши бит, алкышлар белән, әлбәттә, шәшәкләр белән, тамашачының мәхәббәте белән яши бит инде ул. Тормышта остаз булды дип әйтә аласыңмы син аны? Остаз булды ул. Ул нык остаз булды менимчә. Әйтеп торамыш, әйткәнемчә, әтиндә ул миңа юл күрсәтеп барды. Менә Қабатлап айтам, Хамнапа болмаса, мен мында отырмасын. Мен бүтін жерде бәлки отырырым, но мен мында мына сен алда отырамасын. Бүгінгі күнде мына шу остазың да, достың да, юл күрсәтүче дә булган Хамзина Тимергалиеваны бик сагынып искә аласың, һәм барып та киләм дисең вакыт каберлегенә. Аның әле һәйкәле юк бит әле бит. Бар. Һәйкәле куйдылармы? Куйдылар, абысы, шул Николай Березовканың абысы белгәнемчә. Абысы китеріп қойған деп білем. Мен оған тұрда бітіне білмей қалдым. Мені соңадан ғана шалыратып әйттілер. Мені нешек мәйтті, не былай қойдығыз, не тігілей қойдығыз, нештеп ол бетінде андай ғана тәге кіші түгіл, не былай ғана простенький ғана айтып қойдығыз деп. Мәйтем, анда қойғандар да бұны емейтем уже. Деп оптыраз барып қарадым. Андан соң кетті бетінде қаталар нетіп анда, өлген айда дұрыс түгіл, жазымғандар
Анда атасының исеме дөрес түгел, һәм бәндә нишкәлек у белән эшләмәгән, урыс у белән эшләп куйган, шул кештырып калды инде. Моны куйдырган бер туган абысы. Безнең инде Халил Назарович белән проектыбыз бар уже. Дизайн бирелгән ике җиргә. Аңлаучы, менә бу фотосурәтендә куйдырган. Менә бу фотосурәтнең һәм менә бу иң яраткан фотосурәте. Ул миңа әйтеп калдырган. Мин моны кичә эшләтеп алдым, специально моны күрсәтергә. Менә апайым, мин гел ашлай хорыр булып торыйм дип, шушыны нидерсең, эшләтерсең дип әйткән. Бәлки 75-нә, бәлки бер нәрсә эшләп булыр. Әйткәнчә, безнең проектыбыз бар иде. Инде Министерство культуры белән дә сөйләшенгән, акча бүләк итәргә дә сөйләшенгән бөтенләй бер. Без аны куйырга тиеш 2 ел узганнан соң. Җир кадып беткәч, утырып беткәч, куйырга дип сөйләшкән. Шуннан да андый зур дәрәҗәле җырчының кабер ташын кую, ул бит инде үзенә күрә бер тантана кебегрәк ул бит инде. Ул тантана кебек тә, аны бит инде теге әйтеп торамыз. Инде сенең кем икәнен аңламадылар алар. Алар өчен ул апагына булган инде. Сенең кәш инде. Менә сеңлек кәш туган гына инде. Ул бер караганда шулай булырга тиеш тә инде. Алар өчен бит алар аңа бөек җырчы итеп карамыйлар бит инде. Бер яктан шулай. Бер яктан шулай туган дип карыйлар. Ләкин икенче яктан ул Хәмдинә аларныкы гына түгел бит. Ул халыкныкы бит. Ансын да искә алырга кирәк. Ансын да истә тотарга кирәк. Ул бит инде ул бер бәйрәм кебек дип әйтсәм инде. Бар ул һәйкәл ачу бит инде ул. Менә аның үзен теләгән фотографиясе ул. Аны инде киңәшләшәбезсә, эшләсәләр дә бик әйбәт булыр. Юк бит. Аның бит әле нинең юан башы, агачның юан башы миңа да гахаман. Һәм миңа шулай аталар бит. Не бу эшләмә, ни тигез эшләмә. Дөньялыкның алан кануннары шундый инде, һәм аны әлеге дә бая шул бер сүз ил авызына иләп каплап булмый, иләп кенә кирәген генә чыгарып булмый. Бөтенесе дә ишетелә, бөтенесе дә әйтелә халык тарафыннан. Нишесен бит инде. Минем дәванның бер сүзе бар иде гел. Үлгәч 2 метр җитә дип әйтәдер идеме? Хәзер Хәмдинә апага дога гына кирәк, аңа бер нәрсә дә кирәк түгел. Аңа дога кирәк, һәм пауза әйтәдер. Аңа хәзер дога гына кирәк. Шуңа догада булыйк. Әйбергә кызыксынмыйдыр ул, чынлап тора. Кызыкмыйдыр. Менә ул бакчага баргач та Тутаймайтам. Тегесе киләмәсе киләмәйтам. Кирәк бимәмә шушы тишек ашта миңа бирәк рәхәт битмә дип. Кирәк бимә керсеннәр, карасыннар, күрсеннәр менә дип. Аннары кичкә җитәбез. Апайым мине булай итеп күрсәләр ди. Минем концертыма берсә килмәсен дип. Әйттебез бит, мин нигә сүз мәйтәм, дөреслеккә килеп чыга бит. Ул менә ничек менә авылча, үзебезчә. Гади. Аны шуңа да халык яратадыр, үзен белән якын булганга шулай яратадыр. Шуңа күрә фикерне әйтеп бетерәсем килә. Догада булыгыз, догалар укып, яраткан җырчыгызны искә алсагыз, әлбәттә аңа хәзер иң мөһиме шул догалар. Инде үзең турында сорау бирәсем килә. Хәзер Хәмдинә апаның бит инде концертлары белән бергә җырлый. Хәзер менә үзең концертлар куясыңмы, җырлыйсыңмы? Хәзер нинди планнар белән яшисең? Беренчедән әйткәнемчә, Хәмдинә апа үлгәннән соң бик авыр булды. Менә бу кичәләрне уздырган вакытта юк менә сәхнә уртадан җырлый башлыйм. Мин җылакның икәнен инде белмим инде. Күңелең ничкә? Күңелем ничкә микән инде. Менә җырлап торган җырдан җырлыйм инде. Бу уласым җырлап бум. Менә бер ел ярым тирәсе нык ниттем. Алайда бу елда мәйтәм Илһам булай ятып булмас мәйтәм, давай балаларым бар, гаиләң бар дип бер-ике сабантда эшләдем. Әлегә Хәмдинә апа йөртәлем, үзен йөртәм инде шул планнар. Ул ничә ел буена шул өлкәдә эшләгәнсең инде. Шул өлкәне инде дәвам итәргә дип, бүтән эшне эшли белмәгәнчә кая барасың. Дәге бүтән эшне эшли белмәгән, бүтән эшне дә эшлибез инде. Әлбәттә. Үзең профессионал шуны сайлагач инде. Шул ел белән барабыз дип уйлыйм инде. Хәзер вакытта планнар шулайрак. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Тапшыруыбызның ахырына якынлашканда барбер сорамчы булдырам. Менә бу уен коралы, бу нинди баян, кемнеке бу? Синеке бу, Хәмдинә апаныкымы? Бу дөресен әйткәндә, бу Хәмдинә апаның баяны. О, уйныйдыр бит. Хәмдинә апа уйныйдыр, бик сирәк уйныйдыр. Ул теге, менә Таня сараганда җырлар әйткәндә, подбир әйткәндә, мин үзем дә уйныйм инде. Шуңа күрә бу баян миндә калды. Бу Хәмдинә апа үзе әйткәнчә, атасы сыерын сатып, шушы гармонны алып биргән, шушы дип әйтәдер. Бу бик иске хәлдә иде, менә инде үзебезнең якташы Роберт Абый Тимербаев алып китеп, көйләтеп, матур итеп китереп бирде. Ул күбиллар инде. Менә шушы баян бер баян калды минем истәлеккә, тан килеп алып китнәзәләр. Хәмдинә апа нинди көй яратадыр син уйнаган?
Дөрес итеп уйнасын барсын иртатыр инде. Haydi bir kere oynayıp kırsatalım bizge. Hamza da falan indi kiler oynaydır da. Belki Уйнап тосайын. Кеше китә, җыры кала, моңы кала, эзе кала диләр. Һәм ул бөтен кешедә үз артына эз калдыра алмый. Һәм без инде бүген үткән заманда сөйләшсәк тә аның турында, ләкин ул халык күңелендә яшәвен дәвам итә. Һәм инде мин үземдә шәхсән үз исемемдән дә бәлки миңа тамашачылар да кушыладыр, сиңа рәхмәт әйтәсе килә. Ни өчен дигәндә, чөнки Хәмдүн апаның 70 яшькә кадәр җырлап йөрүендә синең өлешең бәйләп бетергесез зур. Чөнки мин шул даирәдә эшләүче кеше буларак, аралашучы кеше буларак Хәмдүн апаның үзенең авызыннан күпме синең турда матур рәхмәт сүзләре ишеткән кеше буларак әйтәм, бу инде Илһамның монда килеп матурланып утыруы гына түгел, чыннан да аның иҗат юлының озын булуында, аның 70 яшькә хәтлек bir konsertda 22 җырны тере тавыш белән җырлап чыга алуында, әлбәттә, тәрбия дә, әлбәттә, игътибар да, ул инде синең өлешең бәйләп бетергесез зур. Бәйләп бетергесез зур. Шуңа күрә борчылма син. Борчылма. Рәхмәт аңлавың өчен, чакырганың өчен. Үзеңә рәхмәт. Серләшеп утыру минем өчен ничектер алдагы тормышка тәш булып ничектер китә. Күңел бушап киттеме? Күңел бушап китте. Менә шулай күңелләреңне бушатып, халык белән аралашып, серләреңне шишкәнең өчен рәхмәт сиңа. Үзеңә рәхмәт, чакыру өчен рәхмәт. Киләчәктә уңышлар һәм инде Хәмдүн апаның мирасын киләчәк буыннарга тапшыруда әле сиңа керешергә туры киләчәк. Аллаһ Тәгалә сиңа көч бирсен, илһам бирсен, үзеңә илһам бит. Илһам урынында Аллаһка шөкер. Илһамы бар, көч бирсен сиңа, без сиңа уңышлар телибез. Рәхмәт яме. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Бүгенге тапшыруда безнең белән булганыгыз өчен инде тагын бер атнадан күрешербез. Исәнлектә, саулыкта очрашыйк.